Привет. Салям. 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 Как дела? Хәлләр ничек? Хәлләр ничек? Хәлләр ничек? Хәлләр ничек? Ты где? Син кайда? Син кайда? Син кайда? Син кайда? Ты на работе? Син эштәме? Син эштәме? Син эштәме? Син эштәме? Я дома. Мин өйдә. Мин өйдә. Мин өйдә. Мин өйдә. Я тебя люблю. Мин сине яратам. Мин сине яратам. Мин сине яратам. Мин сине яратам. Удачного дня тебе. Уңышлы көннәр сиңа. Уңышлы көннәр сиңа. Уңышлы көннәр сиңа. Уңышлы көннәр сиңа. Пока, до свидания. Хуш, сау бол. Хуш, сау бол. Хуш, сау бол. Хуш, сау бол.